Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолы мэр автобазар хуҗасына һәм күзәтчелек контроль органнарының эшенә ризасызлыгын белдерде. Ни өчен? Һава алып та, сулап та булмый. Тукай районының Иске Гәрдәле халкы яңа завод төзелешенә каршы. Шолда янгын куркынычсызлыгын тикшерәчәкләр. Бу ни белән бәйле? Бүген Шолы мэр Нөлмәгдиев автобазар хуҗасының һәм күзәтчелек контроль органнарының эшенә ризасызлыгын белдерде. Аның сүзләренчә, беренче карашка сәбәпләр ачык. Бу сәүдә биналары хуҗасының янгынга каршы куркынычсызлык чараларын үтәмәве. Искәртеп үтәбез, гадәттән тыш хәл узган шимбәдә булган иде. Куркыныч янгын 90-нан артык павильонны юк итте. Арендаторлар яңа ел алдыннан миллекләрен югалтты. Эшмәкәрләр белән очрашуда прокуратура, шәһәр администрациясе вәкилләре, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре катнашты. Янгын сүндерүчеләр әйтүенчә, барлык гадәттән тыш хәлләргә цистерналар су белән тулы килеш килә. В среднем время работы 5-10 минут каждой автоцистерны. Разом все автоцистерны не приезжают, так как пожарные части расположены на разных точках города. Соответственно, прибытие и наращивание сил оно происходит постепенно. Все 3 пожарных гидранта, они были использованы на данном пожаре. Эшмәкәрләр үзләрен кызыксындырган барлык сораулар бирә алды, мәсәлән, салым хисаплары буенча. Были вопросы к банковским структурам в части отсрочки платежей, в части освобождения от каких-то платежей, процентов по кредитам, по ипотечным кредитам, которые есть у самих физлиц. Все вопросы взяты в работу. Моннан тыш республикадан ярдәм чаралары күрсәтү буенча эш алып барыла. Янгын нәтиҗәсендә 96 павильон зыян күрә. Нөлмәгдиев сүзләренчә, бирелгән күрсәтмәләр автобазар хуҗасы тарафыннан үтәлмәгән. Надзорные контрольные органы, которые обязаны были потребовать исполнения всех этих предписаний, к сожалению, тоже, на мой взгляд, свою работу не смогли выполнить до конца. Кече һәм урта бизнесны тикшерүгә мораторий булса да, бу тыю ялкаулыкны күздә тотмый дип ассызыклады шәһәр башлыгы. Хуҗаның кешеләренең тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплылык хисе булырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Һава алып та, сулап та булмый. Шолы шәһәр читендә гауга кызганнан кыза бара. Тукай районының Иске Гәрдәле халкы асфальт-бетон заводы төзелешенә каршы чыга. Авыл халкы әйтүенчә, ул аларның йортларыннан ерак түгел урында урнашачак. Шул ук вакытта аларның авылын инде булай да төрле предприятиеләр әйләндереп алган. Толырак калдагы минутларда. Без бакчаларыбыздан тузанга һәм кумга баткан уңышлар җыячакыз. Биредә яшәүчеләрне чираттагы завод белән якынлашу бик борчый. Иске Гәрдәле авылында яшәүчеләрнең сүзләре буенча, аларда җилләр розасы. Алар булай да һәр яктан предприятиеләр белән уратып алынган. Безнең авылны төрле яктан төрле заводлар уратып алды. Авылыбызда һавасы бик начар. Иртән чыгасың, һаваны суларлык түгел. Заводлар авыл кырларын пычратып бетерделәр. Безнең әле литейный завод ягыннан да асфальт юлыбыз бар иде. Аны литейный заводлар шуп белән тутырды, аннан уже машина белән үтешле түгел. Авыл халкы буларның барысы да экологиягә дә, аларның сәламәтлегенә дә тискәре йогынты ясар дип борчыла. Быел безнең авылда, бәлки генә авылда 14 кешене күмделәр. Алар шул 60 белән 70 арасындагы кешеләр. В основном яман рактан үлделәр инде. Янәшәдә Тагаев чүплеге дә бар. Авыл халкы әйтүенчә, аларга хәтта чыршыларны да бизәргә кирәкми. Бу тамырлар корырга тиеш түгел. Бу авыл булырга тиеш. Монда кешеләр яшәргә тиеш. Әгәр дә менә хәзер бөтен авылны пычраклык белән тутырабыз икән, ул авыл үләчәк. Шуңа күрә бик куркыныч әйбер. Җыелышта Тукай районы белән бер нәрсә дә килештермәүләрен билгеләп үттеләр. Асфальт-бетон заводы төзергә җыенган участок Шолыда урнашкан. Переговорил с директором данного объекта. Он объяснил, что планируется устройство по разработке бетона. По его словам, все, что будет привозиться в цистернах, переводиться через трубу. От населенного пункта расположен в 800 метрах.
Ауыл халқы асфальт бетон заводы түзілішіне қаршы имзалар жия. Олар барлық инстанцияларға мүрәжағат итәргә ниятли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда йонгын куркынычсызлыгын тикшерәчәкләр. Бүген мэрияда аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры шундый йөкләмә бирде. Тикшерелә торган объектлар исемлегенә кешеләр күпләп була торган урыннар, шулай ук республика милкенә караган объектлар, хастаханәләр керә. Мораторий кече һәм урта бизнеска гына кагыла. Если есть какие-то вопросы в плане противопожарной безопасности, мы пойдем на то, чтобы изыскать дополнительные финансовые ресурсы у себя в местном бюджете и устранить эти недостатки. По сути, все так должны делать, и собственники, неважно, муниципальные, частные, государственные, акционерные, но в конце концов, жизнь и здоровье людей. Яңа ел алдыннан Ойл Мәгдиев шулай ук башка объектларны да тикшерергә кирәклеген ассызыклады. Мәсәлән, исемлеккә театрлар, яшьләр үзәкләре һәм башкалар кергән. Аларда күп сонда балалар катнашында бәйрәмнәр уздыру планлаштырыла. Шолда солыкын тию билгеләре белән медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать итүчеләр саны артканы, моннан тыш гриппның беренче очраклары да теркәлгән. Бүген мэрияда аппарат киңәшмәсе вакытында медицина темасына да игътибар иттеләр. Пандемия башланганнан бирле Шолда 31814 COVID-19 очрагы теркәлгән. ОРВИ һәм грипп та артта калмый. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Ногманов сүзләренчә, шәһәрдә ОРВИ белән мөрәҗәгать итүчеләрнең 13%-ка артуы теркәлә. Шулай ук грипп белән чирләүчеләр саны 5-кә җиткән. При тяжелых формах пациенты направляются в инфекционную больницу. Инфекционная больница продолжает функционировать как провизорный госпиталь. Лекарственные препараты, резерв палат, средства индивидуальной защиты имеются в достаточном количестве. Остальные медицинские учреждения города работают в штатном режиме. Гриппка каршы прививка кампаниясы әле дә дәвам итә. Шәһәр мэры йогышлы авырлар хастаханәсен капиталь ремонтлау темасына да аерым тукталды. Напоминаю, что мы 10 числа полностью блок Г, как мы и договаривались, должны уже ввести в эксплуатацию, поэтому просьба с Ришат Тагировичем, все организационные вопросы отрешайте. Киләсе елда Д блогын яңарту һәм янәшәдәге территорияны төзекләндерү планлаштырыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Киләсе елда Шолда 71 ишек алдыны ремонтлау планлаштырыла. Бу хакта шулай ук мэрияда аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сөйләде. Исегезгә төшерәбез, безнең ишек алды республика программасы 2020 елдан гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә шәһәрдә 6 миллиард 189 миллион сумга 422 йорт территориясе төзекләндерелде. Безнең ишегалды республика программасын гамәлгә ашыру башланганнан бирле шәһәрдә 2 миллион квадрат метр юл һәм тротуар ремонтланган. Тышкы яктырту челтәрләре тулысынча алыштырылган. Балалар, спорт һәм урам җиһазлары монтажланган. Агымдагы елда 84 ишегалды территориясе төзекләндерелгән. С 15 апреля по 30 мая текущего года каждый житель города имел возможность проголосовать на портале госуслуг Республики Татарстан и в мобильном приложении услуги Республики Татарстан за дворы, которые нуждаются в благоустройстве в первую очередь. В городе Набережные Челны в топ-200 дворов, запланированных к благоустройству, попали 20 дворов. 2024 елда планга 71 йорт кертелгән. Шәһәр 1 миллиард 726 миллион сум алырга өметләнә. Шәһәр мэры Ойл Мәгдиев сүзләренчә, акчаны сыйфатлы һәм акыл белән кулланырга кирәк. И мы видим, что в последнее время, последние годы количество жалоб, обращений по этому вопросу становится все меньше и меньше. И научились работать, и качество соответствующее, и контроль уже сегодня, и профессиональный, и общественный достаточно плотный. Мэр ассызыклаганча, шәһәр программага өстәмә акча кертә, чөнки безнең ишегалды республика программасына яшелләндерү кертелмәгән. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Богата и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори.
Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.